Alınmayan qisasım, alovlardan yorulmuş bir oxam mən. Duelə də çağırmadı Tuqayı, baxışından qorxub qaçmışdı düşmən. Zaman zaman dinlər həqiqət özü, namus, vicdan, həyat var gerçəyində. Ömür boyu şimşək olub yaşayar, baxışların sirli sənsizliyində. Ümidlərin o qırılmış bağları alovlanıb baxışında birləşdi. Gözlərimə baxan sanki Tuqay yox, nurlu aydır, parıldayan günəşdir. Bu baxışın dərin sirliliyində gözlənilmədən itirəm, azıram. Sənsə nurlu, sirli gecə yarı, Tuqayın baxışından od alıram. O baxışlar qucaqlayıb üfüqü, uzansa da bu yol cəsur tataram. O gözlərin nidasıdır əziz xalq, səni hər bir bəladan qurtararam. Sıx meşələr adlayan xalq hətta çıxmalıdır azadlığın əmrindən. Dalıb səmasına uçan quşların çıxa bilər bu baxışın sirrindən, çıxa bilər bu baxışın sirrindən. Театр училища студенты Азат Рахимҗанов. Танылган төрек шагыйре, драматург, театр белгече Атабәй Барыш. Азербайҗанның Татарстан Республикасындагы милли автономия идарә әгъзасы Хабил Искәндәров. Хәерле көн, хәерле көн, кадерле дуслар, кадерле шигърият сөючеләр. Бүген 21 март. Ул халыкара шигърият көне. Бу көн ЮНЕСКОның 1999 карары нигезендә үткәрелә башлады. Һәм ул беренче мәртәбә 2000 елда Франциядә ЮНЕСКОның штаб-квартирасында үткәрелгән иде. Халыкара шигърият көненең туган көне билгеле, ул бүген. Ә менә шигъриятнең туган көне кайчан икән? Мөгаен, шигъриятнең үзенең туган көнен без төгәл генә кистереп әйтә алмый торганбыздыр. Ул бик озын юллар узып, менә безнең көннәргә килеп җитте. Ул һәр вакытта да безнең юлдашыбыз булып, безнең белән бергә атлый. Без инде менә ничәмә гасырлар үткән, ә үзебезнең тормышыбызны, яшәебезне, яшәешебезне шигърияттән башка хәтта күз алдына да китерә алмыйбыз. Шунысы бәхәссез, безнең тормышыбыз кебек үк шигъриятнең гомере дә мәңгелек. Дөньяда кешелек яшәгәндә, миңа калса, шигърият, шигъри сүз яшәячәк. Кол Гали, Сәйф Сараи, Мөхәммәдьяр, Габдулла Тукай, Дәрдемәнд, Такташ, Сергей Есенин, Александр Сергеевич Пушкин, Некрасов, Лермонтов, Тютчев, Анна Ахматова, Марина Цветаева, Блок, Артур Рембо, Поль Верлен безнең йөрәкләребезгә, күңел түрләребезгә кереп урнашкан шагыйрьләрнең исемнәрен генә дә атап бетерергә мөмкин түгелдер. Алар бүгенге көнгә кадәр йөрәкләребезне җылыталар, безне сокландыралар, уйландыралар, безне тетрәндерәләр. Дөньяның кайсы гына почмагында булуыбызга карамастан, без аларны сизәбез, тоябыз. Алар безгә онытылмас мизгелләр бүләк итәләр. Без күңелебезнең нинди генә чаклары булмасын, Шигырь китапларын аларның ачып укыйбыз, без тынычланабыз, сабырланабыз, алардан гамьнәр алабыз, алардан уй-фикерләр алабыз. Кайдан килә соң шигъриятнең шундый бетмәс-төкәнмәс илаһи көче? Әйтик менә, Габдулла Тукайны гына алыйк. Габдулла Тукай безнең күңел түребезгә инде бала чактан ук кереп урнаша һәм гомер буе безнең юлдашыбыз булып, безнең белән бергә атлый. Габдулла Тукайның хәтта өметсезлеккә бирелгән, йөрәге яраланган чакларындагы язылган шигырьләре дә безгә якын, кадерле. Чөнки Габдулла Тукайдан, аның иҗатыннан ниндидер бер безнең тормышыбызны бизи торган нур бөркелеп тора. Безнең бүгенге кичәбезнең кунагы шигърият, ә көтеп алган кунакларыбыз шигырь үзе. Кадерле дуслар, без бүген менә Габдулла Тукайның әдәби музеена, шагыйрь музеена, минем әле күптән түгел генә Татарстан китап нәшриятында дөнья күргән Мәңгелек сагыш дигән шигырьләр җыентыгын тәкъдим итәргә җыелдык. Безнең шатлык-куанычларыбызны уртаклашып килгәнегез өчен сезнең барчагызга да зур рәхмәт! Без бүгенге кичәбезне минем Тукай карашы дигән шигырен дүрт телдә укып башлап җибәрдек, татар, рус, төрек һәм әзербәйжан телләренә. Рус теленә әлеге шигырьне Николай Переяслов, төрек теленә Атаман Калибузан, ә әзербәйжан теленә Сахават Сахил тәрҗемә итте. Тәрҗемәчеләребезгә дә бүген зур рәхмәт. Ә хәзер мин беренчеләрдән булып сүзне бирәсем килә. Филология фәннәре докторы, Казан дәүләт федераль университеты профессоры Нурфия Марс кызы Юсуповага. Рәхмәт, рәхмәт итегез. Исәнмесез, хәерле көн. Сезнең барыгызны да бүген Казан федераль университетының Филология һәм мәдәниятара багланышлар институты исеменнән чын күңелдән бүгенге Халыкара поэзия көне белән котлыйбыз. Гомумән, Рәмис Аймәт бүгенге татар поэзиясендә үзенең фикер колачы белән дә, сәнгати үзенчәлекләре белән дә, жанр мөмкинлекләре белән дә үзенчәлекле урын тота. Ул үзенең поэзиясендә күңел лирикасына мөнәсәбәтле шигырьләр дә иҗат итә, гражданлык лирикасы да бар, фәлсәфи уйланулар белән баетылган үрнәкләр дә, публицистик поэзия үрнәкләре дә, истәлекләр дә яза. Һәм аның поэзиясендә татар шигъриятендә мәңгелек илһам чыганагы булган туган җир, туган як, мәхәббәт, әти-әнигә булган мөнәсәбәт, туган телгә булган мөнәсәбәт, милләт язмышы борчылу һәм сызлану объектына әйләнә. Шуңа да Рәмис Аймәт иҗатында сызлану һәм чарасызлык аның шигырьләрен үтәли кисеп бара. Ләкин шул ук вакытта бу сызлану нәрсәгә бәйле туа соң? Ул сызлануны Рәмис Аймәт һич кенә дә татар поэзиясендә моңа кадәр кулланылган алымнар белән җиткерми. Ул аны татар укучысына җиткерү өчен яңадан-яңа образлар уйлап таба, яңадан-яңа алымнар уйлап таба. Шуның белән ул татар поэзиясендә үз сукмагын, үз юлын сала. Шул ук вакытта менә Рәмис Аймәтнең шигырьләрендә кызыл җеп булып сызылган бер үзенчәлек бар. Ул кеше җанының, кеше рухының аң-акыл белән җиткереп булмаслык чикләренә үтеп керә. Кеше җанының бөеклеге, биеклеге турында җырлый. Һәм менә шул ягы белән ул бүгенге татар поэзиясендә аерым урын тота. Һәм менә бу үзенчәлекләр аның иҗатының башыннан кадәр үстерелә килгән, инде аның үзенең генә алымнары булып танылган менә шушы алымнар, мотивлар белән ул үзенең менә бу Мәңгелек сагыш китабында да татар укучысы белән уртаклаша. Әлеге китап, гомумән, үзе берничә юнәлештәге иҗат үрнәкләрен туплый. Аерым бер үрнәкләрдә ул милләт язмышы турында сөйли. Ул бүгенге татар халкының халәте турында сөйли. Бүгенге татар халкының туган теленә булган мөнәсәбәте турында сөйли. Аерым бер үрнәкләрдә ул үзенең шәхси кичерешләре белән уртаклаша. Ә аерым үрнәкләрдә ул гомумән кешенең яшәү мәгънәсе нәрсәдә соң? Без дөрес юлдан барабызмы? Безнең бару юлы кайда соң дигән сорауларга җавап эзли. Һәм шуларның бөтенесендә китапның исеменә үк чыгарылган мәңгелек сагыш мотивы бергә туплый. Ни өчен сагышлана соң Рәмис Аймәтнең лирик герое? Менә бу сагышның сәбәбе аның беренче шигырендә үк ачылып китә. Ул сүзгә мөрәҗәгать итеп, егылма сүз, түз. Сиңа дип кыл язылган ошбу гомер, дәвам ит юлың, яраңны кысыплар, бәйлим дә бер дип башлана. Һәм юкка гына ул әлеге шигырь белән үзенең җыентыгын ачып җибәрми. Нәкъ менә әлеге шигырьдә егылма, сыгылма, түз дип татар сүзенә, шигърияткә мөрәҗәгать итеп, ул хакыйкатьнең үзе булган сүзнең дә бүгенге көндә кадере китү хакында сөйли. Татар шигъриятенең, гомумән, бүгенге җәмгыятьтәге урынын уйлап сызлана. Шуңа мөнәсәбәтле ул татар кешесенең, татар яшь буынның, гомумән, рухи кыйммәтләргә мөнәсәбәте турында уйлана. Һәм әлеге сүз нинди булырга тиеш? Поэзия нинди биеклектә булырга тиеш? Чөнки юкка гына ул әүвәл булган сүз дип башламый. Сүзне ул шулкадәр зур югарылыкка күтәрә. Һәм бу югарылыктагы сүзнең дә кадере китү инде турыдан-туры аның сызлануының һәм мәңгелек сагышының сәбәбе булып ачыла. Шул ук вакытта Рәмис Аймәт юкка гына менә бу сагышны исеменә чыгармый. Ул сагышны бары тик әлеге сүз кадере белән генә бәйләп тә куймый. Ә бит сүз кадере асылда ул рухи кыйммәтләр хакында сөйли. Шуңа мөнәсәбәтле ул гомумән кешелек дөрес юлдамы дип уйлана башлый. Гомумән кешелекнең бүгенге яшәү дигән бер көнлек фани дөньяда яшәү дигән олы юлда упкын алдында торуы һәм үзенең сүзләре белән әйткәндә, битарафлык чоңгылы алдында торуы өчен сызлана башлый. Һәм шуңа мөнәсәбәтле ул үзенең милләтенең язмышы өчен, аның киләчәге өчен, үзенең туган теленең дәрәҗәсе өчен, аңа булган мөнәсәбәт өчен сагышка бирелә. Һәм Рәмис Аймәтнең иҗатында аның бөтен шигырьләрен бәйләп торган лирик герой бар. Ул ялгыз. Рәмис Аймәтнең күп шигырьләрендәге лирик герой ялгызлыктан гаҗизләнә. Ул мәхәббәттә дә бәхет таба алмый. Ул җәмгыятьтә дә бәхет таба алмый. Ул кешеләр тормышында да бәхет таба алмый. Һәм менә шушы бәхетне эзләп, ул хыялга юл ала. Һәм Рәмис Аймәтнең менә бу шигырь җыентыгын бер шигырь тәмамлый, ябып куя. Һәм ул шигырьнең соңгы юллары болай: Килер әле, килер, ышанамын. Имин генә булсын ил көннәре, җилфердәүдән туктамасын бары өметемнең ап-ак җилкәннәре. Бу исә Рәмис Аймәтнең үзе күрергә теләгән, бүген аны мәңгелек сагышка салган бик күп үзенчәлекләрнең киләчәк буыннарда бетәчәгенә һәм үзе күрергә теләгән яшәешнең киләчәк буыннарда кабатланачагына өмете булып укыла. Һәм без шушы юлда Рәмис Аймәткә алга таба да уңышлар телибез. Ул үз салган сукмагыннан тайпылмасын, чөнки ул татар поэзиясендә, бүгенге поэзиядә үз юлын тапкан, үз сукмагын салган, тынгысыз, һәрдаим эзләнүдә булган, иҗади-сәнгати яктан югары дәрәҗәдәге затлы поэзия вәкиле булып калыкты һәм шушы дәрәҗәсен бүгенгә кадәр, 20 елдан артык татар поэзиясе күгендә саклап килә. Һәм без Рәмискә алга таба да уңышлар телибез. Иҗат чишмәгез саекмасын, сезнең татар шигырьләрегезне укучы татар укучысы яшәсен. Киләчәк буыннарга барсын иҗатыгыз. Әдәбият тарихын күзаллыйбыз икән, анда һәрвакыт үз сүзен тапкан, үз сүзен әйтә алган, яңа сукмак салган әдипләр генә әдәбият тарихында калган. Һәм мин Рәмис Аймәтнең бүгенге поэзиядән әдәбият тарихында менә шундый шагыйрь булып калуына шикләнмим. Бик зур рәхмәт, Әлфия Марсовна, бик зур рәхмәт. Менә һәрбер шагыйрь дә инде ул әдәби тәнкыйтьчеләрдән ниндидер фикер көтеп яши. Без шигъриятне үзебез бер төрле язабыз, ә инде әдәби тәнкыйтьчеләр, әдәбиятчылар аны бөтенләй башкачарак та анализлыйлар һәм без кайвакытта аптырап та куябыз. Менә шундый инде ул әдәбият белеме, ул бик кирәк шагыйрьләр өчен. Әлбәттә, мин монда белемле, принципиаль, әйбәт шигърият тәнкыйте турында сөйлим. Кайсы вакытта тәнкыйтьчеләр алар ялгыш юлга да кертеп җибәрергә мөмкиннәр. Кайсы вакытта дөрес ялгыш тукмап, туктатып та калдырырга мөмкиннәр. Шуңа күрә шагыйрьләрнең язмышы әдәбият тәнкыйтьчеләреннән белән бик нык бәйле. Бик зур рәхмәт. Әйткәнемчә, бүгенге бәйрәмнең көтеп алган кунаклары шигырьләр дигән идем. Ә хәзер сүзне Татарстанның атказанган артисты, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры Илнур Закировка бирәсем килә. Илнур, рәхим итегез. Хәерле көннәр, исәнмесез. Рәхмәт, Рәмис абый, бу кичәңгә чакыруың өчен. Беренче шигырь Ялгыз скрипкачы. Урам чаты, кич, ялгыз скрипкачы. И елата ятим скрипкасын. Җан асрарга бераз таммасмы дип, җиргә салган иске кепкасын. Скрипканың да көйсез дөнья кебек көйсезләнеп беткән кыллары. Үзенең дә җан кыллары өзек, хәрәкәтләнә тик куллары. Ул җан бәлки күптән өмет өзеп ташлангандыр текә кыядан. Юк. Еламый кыллар, алар бары шыңшый-шыңшый көлә дөньядан. Карашлары югалалар китеп әллә кая төпсез упкынга. Кемне упкын йота, ә кемнәрдер эләгәләр тозак капкынга. Упкыннарга китеп убылмады, онытылмады инде кем генә. Күпме аһәңсазлар, каләмдарлар төшмәделәр тормыш төбенә. Кепкасына сыңар тиен тамса, гамьсез уйларын ул тугарып, моңын җыйган дөнья төпкеленнән карашларын ала кубарып. Көе белән нәүмиз күңелләрдә уята Татарстан таңнарын. Казан кичләрен ул шыңшыта да Катюшага күчә аннары. Катюшалар утлы яңгырларын койган чакта дошман өстенә хәерчелек таңы атар диеп уйламаганнардыр һич кенә. Ялган хисләр, ялган төсләр бар да үткәннәрдән якты истәлек. Яңа байлар үрчи барган саен яңа хәерчеләр тора өстәлеп. Көзге җилләр генә түгел, хәзер Язгысы да аның һай ачы. Тынны буа, тынчу, үле һава. Урам чаты, кич, ялгыз скрипкачы. Киләсе шигырь Ярты юлда. Хәрәкәтсез җиһан. Нидер көтә бар да. Онытылып дөнья абзарыннан. Китәлмичә тора поездларда актарылган күңел вокзалыннан. Вагон-вагон сагышларым тора, тукталган да йөрәк перронында. Ярты юлда өзелеп калган кебек көпчәкләрнең серле җыры монда. Сүзсез ак сүрәме, ни язылган, аккошларның киткән юлларында, туктап калган, кошлар көтүедәй күтәрелеп киткән елларымда. Сүрәнәйгән мәллә карашлар да, үзе таныш дөнья, үзе ят та. Туктап калган, ни могҗиза көтеп, ярылырга торган йөрәк хәтта. Ач бүредәй ташланган да дулкын, туктап калган язмыш өнсез ярда. Вакытларның кайсы мизгеле бу? Ярты юлда. Ярты юлда бар да. Әлеге шигырь Диңгез рухы дип атала. Бу шигырь турында әйтеп китим әле. Бүген иртән Рәмис абый шалтырата. Илнур, бер шигырьне алыштырыйк әле диңгез рухына, ди. Чөнки, ди, диңгез рухы минем үземнең рухыма туры килә, ди. Менә тыңлап карагыз әле, туры килә микән? Тораташтай басып торам яр буенда. Канлы җиргә чылбырланган аякларым. Баш өстемдә тирән упкын, биек күкләр. Китә алмыйм калдырып мин язмыш ярын. Ымсындыра зәңгәрлеге чал диңгезнең, Үрелепләр кулым сузам ал кояшка. Төсе качкан кояшның да әллә инде хакыйкать тә әверелгәнме тораташка? Үләсе дә килми бер дә, яшисе дә. Әвереләсе килми хәтта очар кошка. Эх, онтылып шашып елап булса икән, башкаеңны бәрә-бәрә кыя ташка. Буйсынырга. Кан басымы дулкыннардай әле өскә менә, әле төшә аска, ә дулкыннар ярсый-ярсый кага ярга. Буйсынмаска, буйсынмаска, буйсынмаска. Гыйсьян рухым, хөр җанымны дәваларга миңа диңгез җитмәгән лә. Диңгез, диңгез! Булса әгәр таянырлык терәк кыям, булыр идем диңгезләрдәй мин дә тиңсез. Һәм инде Рәмис абыйның үлмәс шигыре дип атыйм. Әнкәйгә кайту. Якынлашкан саен туган йортка әллә нишли йөрәк. Ярсына. Сизгән мәллә минем кайтуымны? Әнкәй йөгерә, әнкәй каршыма. Әнкәй йөгерә, кинәт талпыныр да, очып китәр төсле тоела. Хисләр ташый, гүя бөтен дөнья бәхет нурларында коена. Таныш капка, таныш өянкеләр, каршы ала бар да, и бала! Атлап керү белән бусагадан авыр уйлар эреп югала. Биләп ала мине якты хисләр, ниндидер моң тулган өйләргә. Моңлана күк хәтта җилләре дә бала чактан таныш көйләргә. Туган бишегем син, канат куеп, еракларга безне очырасың. Алып кайта мине сабый чакка түшәмдәге бишек боҗрасы. Өй түрендә шау чәчәктә гөлләр, үреләләр һаман кояшка. Син, кояшым, әнкәй, Тормышымны яктыртучым минем юк башка. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин кайчакта үземнең шигырьләремне дә шулай күз яшьләре аша тыңлыйм. Бик зур рәхмәт. Чөнки алар артистлар шулай күңелгә җиткереп укыйлар. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә, бу тормыш аклыклы. Бу тормышта төрле чаклар була аның. Кара мизгелләре дә. Ләкин барыбер дә тормышта аклык бар. Һәм без дә инде киләчәктә нинди генә чорда, нинди генә заманда яшәсәк тә, һәрвакытта да аклыкка омтылып, офыкларда безне ымсындырып көтеп торган рәшә кебек ымсындырып көтеп торган аклыкка табан атлыйк җитәкләшеп. Һәм сезнең өчен Арчада яшәүче талантлы композитор Роза Мөхетдинова белән бергәләп иҗат иткән бер җыр романсыбызны тәкъдим итәсем килә. Аның да исеме нәкъ менә Аклык дип атала. Ә җырны халыкара конкурслар лауреаты Рәфинә Ганиуллина башкара. Рәхим итегез. Хәерле көннәр һәммәгезгә дә. Бу җырны мин бик яратып башкарам. Бүген зур дулкынлану белән сезнең каршыгызда җырлап карарга ният. Рәхим итеп тыңлагыз. Карлар ява, гүя салмак кына, Ап-ак туйга иңә күкләрдә. Әллә Тәңрем бу карларны җиргә Ак хәбәре итеп җибәргән. Рәзинә Ганиуллина. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рәхмәт Роза Мөхетдиновага, ул Арчада яши, бик талантлы композитор. Хәтта менә бу җырның әле бер кыскача гына тарихы да бар. Күптән түгел Роза ханым әнисен югалтты. Һәм әнисе менә инде Дөнья белән хушлашырга санаулы гына сәгатьләр калганда болай ди икән, Кызым, кызым, әнә шул аклыкны куй әле, дип әйтә ди. Аңа әнисенә бик нык ошаган менә шушы җырның музыкасы. Бик үземә, үземнең дә күңелемә бик туры килеп тора. Рәхмәт. Әлбәттә, мин бүген иң зур рәхмәтемне белдерәсем килә Татарстан китап нәшриятына. Чөнки Татарстан китап нәшриятының әлеге китапны шундый итеп, матур итеп чыгарды, планга кертеп чыгарды. Аның баш мөхәррире Китапның, нәшриятның баш мөхәррире Ленар Шәех үзе. Бу да күп нәрсә турында сөйлидер. Бүген Ленар әфәнде килә алмады. Безнең бүген нәшрияттан вәкилләребез бар. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм мин бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә әлеге китапның тышлыгына карау белән аны ачып укыйсы килә. Чөнки менә шушы аның тышлыгына Рәссам аның бөтен шигырьләренең рухын чыгарган. Һәм менә аның битләрен ача башласаң да, һәрбер шигырь, еш кына безнең бер шигырь тәмамланса, икенчесе башланып китә, шундый, ә монда шундый зәвык белән эшләнде бу китап. Мин аны һәрвакыт кулыма аласым килеп тора, ачып укыйсым килеп тора. Һәм мин Монда моның өчен бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә әлеге китапның рәссамы, бизәүчесе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Бакый Урманче исемендәге премия лауреаты, безнең талантлы рәссамыбыз, минем бик хөрмәтле кешем, Диләрә Нәүрүзовага. Диләрә Нәүрүзова бүген безнең очрашуда катнаша һәм мин аңа бик теләп менә шушы автографлы китапны әле бары тик бүген генә бүләк итү җаен таптым. Диләрә ханым, чыгып күренсәгез иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм сезнең белән бер фото. Бик зур рәхмәт. Әйе. Менә монда карыйк әле. Бик зур рәхмәт, Диләрә ханым, сезгә уңышлар телим үзегезнең иҗатыгызда. Бүрелек. Безнең канда инде бүрелектән белмим нәрсә генә калгандыр. Тарих сынауларын кичә-кичә калганы да аның ялгандыр. Телләр кисек, Заман җиле исеп, кидерде шул канлы авызлык. Бүрелектән безгә мирас булып калгандыр ул бар явызлык. Инде күптән сөяк эремидер телсез-тешсез калган авызда. Кисмәсен дип кылыч баш иелгән, шәрә койрык каткан туң бозга. Бүре булып тулганайга карап, күпме генә ула, улама. Безне инде күптән ишетмиләр. Аларга без һаман алама. Ә бүрелек түгел эрелек ул, тәкәбберлек яки мин-минлек. Үз ыруын әгәр сатса каган, Кичерәсең икән хур кимлек. Әй, кайда ул дала кануннары Бер йодрыкта тоткан түрк илен? Безнең канун хәзер канунсызлык, Чыгарбызмы кичеп үткелен? Чырлар аша безгә бага сыман Ак бүренең зәңгәр күзләре. Ул күзләрдә халкым өметләре, Бабамнарның әйтер сүзләре. Хакы бармы эреп югалырга Тәңре үзе язган хаклыкның? Күкләр тарафыннан тудырылган, Күкләр сайлап алган халыкның. Дучар ителсәк тә җан асрарга, Чит-ят көтүләрдән сөрелеп, ә шулай да безгә кирәк әле, тугрылыкның тамга билгеседәй, гаделлекнең асыл өлгеседәй, бергәлекнең якты көзгеседәй, явыз көч рухларны өркетүче, туры юлга безне күндерүче, ирек тәмен канга сеңдерүче ак бүредәй изге бүрелек. Дуслар, инде сез беләсездер, минем шигырьләргә бик күп композиторларыбыз тарафыннан бик күп романслар, эстрада җырлары иҗат ителде. Бүген сезгә шуларның берничәсен, яңаракларын тәкъдим итәргә булдым. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга композитор Илһам Байтирәк белән бергә иҗат иткән ике җырым яңгырый. Аларның берсе Җирсү дип атала, ә икенчесе Зөһрә кыз белән сөйләшү. Әлеге җырны безнең Казан консерваториясе студенты, бик өметле, талантлы җырчыбыз Динар Шәрәфетдинов башкара. Алкышлап каршы алыгыз, дуслар. Туган якта таңнар һаман дама, һаман дама алсулана. Мин генә ул йөрим еракларда, алсу таңнар кебек моңсуланып. Мин генә ул кайтам, кайтам дим дә, вәгъдәсезлек кайтып булмый шул гел. Туган якның офыгында һәр көн рәшә булып би, рәшә булып би, минем күңел. Рәшә булып би, рәшә булып би, минем күңел. Җирси, җирси, озын төннәр буе, мең мәртәбә үләм, мең тереләм. Туган йортның морҗасыннан һәр көн күксел төтен булып күтәрелә. Мин генә ул кайтам, кайтам дим дә, вәгъдәсезлек кайтып булмый шул гел. Туган якның офыгында һәр көн рәшә булып би, рәшә булып би, минем Динар Шәрәфетдинов башкаруында шулай ук әйткәнемчә, Илһам Байтирәк белән бергәләп иҗат иткән Зөһрә кыз белән сөйләшү дигән җырыбыз яңгырый. Динар әлеге җырның беренче башкаручысы. Син һаман күкләрдә, син һаман бер ялгыз, текәлдә күземә, серләшик, Зөһрә кыз. Серләшик, сер яши, синең бар җаныңда, сүз бетми ә инде, китәсең таңда. Ни гомер күтәреп талгадыр беләгем, алыймчы иңемә көянтә чиләген. Хәл ал син утырып, ял итче аз гына, сус әйдә җырыңны, кушылып сазыма. Ни гомер күтәреп талгадыр беләгем, алыймчы иңемә көянтә чиләген. Хәл ал син утырып, ял итче аз гына, сус әйдә җырыңны, кушылып сазыма. Тулдың син җаннарга, сарылдың җырларга, ай нуры буйлатып, төш әйдә җирләргә. Төш әйдә, йолдызлар, син чын күңелдән. Динарсуга без озын сәхнә гомере телибез һәм киләчәктә менә үз тамашачыңны булдырган зур җырчы булып ирешүеңә ышанып калабыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ага уйлар, истәлекләр ага, ера-ера хәтер буразнасын. Җир әйләнә, галәм тәлинкәсе яза безнең сөю елъязмасын. Китаптагы Сөю елъязмасы дигән бүлек менә шундый шигъри юллар белән башланып китә. Ничек инде мәхәббәт шигырьләреннән башка ничек инде шагыйрь булсын ди. Тукай әйткән бит, нишләр иде булмаса илһамчысы дип. Ә хәзер генә, хәзер әйдәгез, мәңгелек сагышның мәхәббәт сәхифәләрен актарыйк. Сезнең каршыгызда Казан театр училищесы студентлары. Рәхим итегез. Китәсең. Язлар булып килеп кергән идең, көзләр булып китеп барасың. Ерагая бара, ерагая. Безнең мәхәббәтнең арасы. Ерагая бара ант, вәгъдәләр, серле карашыңның арасы. Якыная, сине кочып алган күксел рәшәләрнең сулышы. Көзләр булып китеп барасың син, соңгы яфрак кебек талпынып. Йөрәгемдә минем дөрләп яна көзге усакларның ялкыны. Дөрләп яна минем йөрәгемдә үткәннәрнең һәрбер мизгеле. Ул көннәрнең һәрбер мизгеле дә килеп табынырдай изгеме? Хатирәләр генә баса алмас сагыну, югалтулар ярасын. Язлар булып килеп кергән идең, көзләр булып китеп барасың. Чакыру. Көзгә керәм, бер ялгызым гына. Син җәйләрдә әле йөрисең. Әле һаман җәйнең кочагында шәфәкъ нуры булып эрисең. Күптән сулган чәчәк таҗларыннан син һаман да назлар эзлисең. Үткәннәрне утка яга-яга көзләр килгән, ә син сизмисең. Тузганактай тузып очынасың, тыялмыйча шашкын хисләрең. Кил, көземә, кил син күңелеңә җыеп җәйнең соңгы төсләрен. Кил көземә, ул үзәннәр, таулар безнең хакта күпме сер саклар. Көтеп синең аяк тавышларың, җиргә ятып тыңлый яфраклар. Җавапсыз мәхәббәт. Кичер, дидем. Кичер үткәннәрне. Сызып ташлыйк, дидем барысын да. Ул таңны мин хәтта әзер идем тезләнергә синең каршыңда. Әзер идем түбәсенә менеп ап-ак карлар яткан тауларның кычкырырга. Сөюләрем белән йөрәгеңне кабат яулармын. Кичер бары. Җирдә беркем дә ул хаталардан хали түгелдер. Гарасатлы дөнья эшләрендә мең чәчелеп мин мең түгелдем. Гел ашкындым сөю каршысына. Калыр кебек идем гел соңга. Кыш уртасы иде. Каршыладың, әверелеп гүя ак сынга. Мин түгел шул. Түгел! Урый-урый ак бураннар кочты үзеңне. Салкын караш, салкын кочак. Кичер. Бозга әйләнде хәтта түземем. Кичер, кичер. Ак бураннар гына кабатлыйдыр хәзер. Хуш, ярым. Ахым белән эрер кебек итте декабрьнең салкын ак кары. Алия Рәшитова, Алисә Кәбирова һәм Алмаз Гарәпов. Бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде мин рәхмәт хисләре белән әйтәсем килә. Әлеге төркемнең сәхнә теле укытучысы Рәүф әфәнде Нуриевка, ул безнең арабызда утыра. Һәм шулай ук менә Азат дигән егетебез шигырь укыды иң башта Тукай карашын, аның сәхнә теле укучысы, укытучысы Елена Алексеевна Смыслега да рәхмәтләрем. Луиза Батыр Болгари белән бергәләп иҗат иткән җырыбыз ул Шаян ТВ үткәргән Балачак җыры конкурсында җиңү яулаган иде. Туган көн безгә шатлык китерә. Сезнең каршыгызда бик күп җыр фестивальләре лауреатлары Рөстәм Хөсәенов һәм Айзилә Зиннатуллина. Каршы алыгыз, дуслар! Туган көннәрнең тылсым сере бар, Көн буе мине барда котлыйлар. Котлаган кебек тамчы гөлемдә, Җыр бүләк итеп гөлләр телендә. Туган көндә дөнья нурга күмелә, Туган көн бигрәк шатлык китерә. Туган көндә бәйрәм ямьгә төренә, Туган көн ник елга шул бер генә. Туган көндә дөнья нурга күмелә, Туган көн бигрәк якын күңелгә. Туган көндә бәйрәм ямьгә төренә, Туган көн ник елга шул бер генә. Бүлешеп шатлык куанычларын, Теләкләр белән килде дусларым. Туган көнемдә шатлан сөенче, Җыр бию белән тулсын өй эче. Туган көннәрнең тылсым сере бар, Көн буе мине барда Котлыйлар! Котлаган кебек тамчы гөлемдә, Җыр бүләк итеп гөлләр телендә. Туган көндә дөнья нурга күмелә, Туган көн бигрәк шатлык китерә. Туган көндә ямьгә ямьгә төренә, Туган көн ник елга шул бер генә. Туган көндә дөнья нурга күмелә, Туган көн бигрәк якын күңелгә. Туган көндә бәйрәм ямьгә төренә, Туган көн ник елга шул бер генә. Туган көндә бәйрәм ямьгә төренә, Туган көн ник елга шул бер генә. Рөстәм Хөсәенов, Айзилә Зиннатуллина. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә иҗади уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Ә хәзер әйдәгез сүзне кабат шигърияткә биреп, сезнең каршыгызга үземнең иң яраткан артистларымның берсе, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актрисасы, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Дания Нурлы. Чынлап та, Балалар җырлаган кебек, бүген зур бәйрәм. Чөнки милләтебезнең горурлыгы булган талантлы шагыйребезнең Рәмис Аймәтнең яңа китабы дөнья күрде. Рәмис ул Галиәсгар Камал театрының артистлары белән бик тыгыз элемтәдә тора. Без аны бик хөрмәт итәбез. Чөнки ул бик тә тыйнак, сабыр, итагатьле, кешелекле кеше. Рәмис, мин сезне чын күңелемнән тәбрик итәм, котлыйм. Сезгә исәнлек-саулык һәм иҗат юлыгыз озын гомерле булсын. Ә хәзер бик матур Рәмизнең шигырьләрен укып китик әле. Китәләр. Җанны телеп, дуслар китә тора. Үтә тора гомер, үтә тора. Чәбәләнгән гомер йомгагымны сүтә тора вакыт, сүтә тора. Китә тора дуслар, Бар дөньямны биләп ала тоташ бушлык бары. Сирәгәеп калган урман кебек, Сирәгәя күңелем ешлыклары. Бага алар бары сурәтләрдән, Эй, ул нурлы, мәрхәмәтле йөзләр! Нидер әйтмәк булып, еллар аша Төбәләләр серле уйчан күзләр. Вакыт дәва диләр дә, ул да Юалмый җанның сагыш төсен, Бары сүзләр. Истәлеккә, дустым, Сагынганда сиңа карар өчен. Китә тора җанга якын дуслар, Китүләрнең бармы иге-чиге? Кертергәме яңаларын диеп, Уйга калган никтер күңелем бите. Әллә инде. Яшьлек, яшьлек. Елгыр аргамактай ыргылып уздың соңгы көч белән. Бәкәлләрең бәрелеп канагандыр, Җилгән чакта вакыт эченнән. Ыргып уздың, моңсу истәлекләр Чәчрәп калды синең эзләрдән. Ап-ак ялың, гүя җилдә тузып, Кагылып кына узды йөзләргә. Яшьлек, эх, яшьлек! Күтәр күкләргә син, Җанга сагыш саркып тулса да. Гөмбәзләргә кагылып үтәр идем, Канат очым белән булса да. Кагылып үтәр идем. Күз алдымда шул ук сурәт һаман, шул ук төш. Ап-ак канатымнан кемдер сөйри. Җиргә төш син, диләр, җиргә төш. Буем җитмәс, үрелсәм дә, яшьлек. Әллә күкләр үсте бер башка, әллә инде җирләр убылдымы, әллә инде. Әллә без башка? Рәмия Нурлы. Рәмис, син булган өчен рәхмәт. Рәхмәт, Рәмия апа. Сез укыган өчен. Бик зур рәхмәт. Дания апа минем шигырьләрне радиога да күп укыды инде ул. Бик зур рәхмәт, Дания апа. Бик хөрмәт итәм сезнең иҗатыгызны, үзегезне. Күптән түгел Галимҗан Ибраһи исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, институты татар әдәбиятының, ялгышмасам, 9 томлыгын бастырып чыгар, 8 томлыгын бастырып чыгарган иде. Һәм әлеге томлыкта да минем иҗатым турында саллы гына мәкалә бар. Аның авторы, филология фәннәре докторы, әлеге институтның өлкән фәнни хезмәткәре Ләйсән Надыршина. Ә хәзер мин сүзне Ләйсән ханым Надыршинага бирәм. Рәхим итегез. Хәерле көн, дуслар, хезмәттәшләр, шигърият сөюче кадерле милләттәшләр! Иң беренче чиратта, әлбәттә, һәрберегезне бүгенге бәйрәм белән, Шигърият көне белән котлыйм. Безнең татар әдәбияты ул электән шигъри әдәбият булып туган. Безнең татар халкы һәрвакытта шигырь белән бергә яшәгән. Һәм Рәмис әфәнденең шушы китабы бүген, нәкъ менә бүген тәкъдим ителү ул үзе үк символик. Бу китапны минем сезнең күпләрегездән алдан ук кулъязма хәлендә миңа аны уку бәхете тәтеде. Мин аның рецензенты булдым. Һәм бу китап инде безгә бик көттереп алынган бүләк булды. Рәмис әфәнде без, безнең сан артыннан куа торган шагыйрь түгел, аның китаплары бик көттереп кенә, тансыклатып кына укучыга ирешә тора. Һәм бу аның бәлки үз-үзенә таләпчәнлегеннән, эчке культурасыннан да киләдер. Монда дөрестән дә камил, аның иҗат стилен билгеләгән шигырьләр тупланган. Бу шигырьләрдә мине әдәбиятчы буларак та, шигърият сөюче татар укучысы буларак та нәрсә җәлеп итте соң? Әлбәттә, иң беренче чиратта аларның мәгънәви куәте, фәлсәфилеге. Биредә Рәмис Аймәтнең лирик герое, Мин кем әле? Минем тормышта вазыйфам нәрсәдә? Без нинди юлдан барырга тиеш? дип уйлана. Һәм шушы тирән уйлануларын ул инде иҗатының башлангыч чорында ук Ап-ак хакыйкатьләр эзлим һаман чуарланган кәгазь битеннән дип әйтә. Һәм монда да, игътибар итсәгез, шигырь китабының беренче бүлеген ул Карантин дигән шигыреннән соңгы юллар белән ачып җибәрә, Бу дөнья ул фани, хакыйкать мәңгелек ди. Ул, лирик герой, үзенең җирдә яшәү мәгънәсен хакыйкатьне сөйләүдә күрә. Бу Рәмис Әймәтнең үзенең дә тормыш максаты, үз аның үзенең эчке халәте. Шул хакыйкатьне аңлаудан, кайсы вакытта аны әйтеп бетерә алмау гаҗизлегеннән, кайсы вакытта кешеләрнең ул хакыйкатьнекә төшенмәүләреннән аның күңелендә сызлану, сагыш туа. Менә шул мәңгелек сагышның сәбәбе. Сагыш, мин үземнең мәкаләмдә дә аны әйткән булганмын инде, Рәмис Әймәт иҗатының Беренче чорыннан алып ахыргы чорына, хәзерге чорына кадәр инде ул лейтмотив булып узган төп мотив дип. Ул чынлап та шулай. Аның сагыш турында Сагыш, менә Мәңгелек сагыш дигән шигырьләре дә бар. Ул үзе Мин яралганмындыр сагыш учагының көленнән ди. Мәңгелек сагыш шигырендә ул минем әни карнында ук мине ул сагыш эзләп тапкандыр ди. Һәм аның Шушы сагышының сәбәбен беләсе килә. Минем аның үзеннән дә сораганым булды, Сезнең күңел халәтеме ул, сез һәрвакыт шундый халәттә яшисезме, диеп. Ул берсендә менә нинди шундый рәхәт шигырьләр язмакчы булам, ләкин минем нишләптер гел сагышлы килеп чыгалар, ди. Ләкин мин андый кеше түгел, ди. Мөгаен, ул кешегә дә, якын кешеләренә сөйләп бетерә алмаган сагышларын шигырь юлларына сала дип мин аңлыйм. Һәм тагын аның шигъриятенең бер үзенчәлеге менә бу китапта чагыла, аның теле искиткеч бай. Аның теле нәфис. Ул шундый сүз сайлауга, сүз-сурәт сайлауга таләпчән, талымлы. Аның шигырь һәм бары тик Рәмис Әймәтне Шагыйрьнең иҗат стиленә генә аның индивидуаль йөзен барлыкка китергән образлар бар. Ул төс, тавыш образлары белән шулкадәр оста эшли, импрессионистик образлар дип әйтәбез инде без аны, алар үзләре аерым образ, мөстәкыйль образ дәрәҗәсенә күтәрелә. Менә мин инде ничә ел элек язсам да, минем колагымда аның ул образлары һаман да яңгырый. Офыкның чигенә синең көлүеңнең зеңе эләгеп калды. Әнә бүген дә яңгырады ул сүзләр, синең аяк эзләрен җиргә ятып тыңлый яфраклар. Алар һәрберсе ак дисбегә тезелгән кара уйлар. Алар барысы да, андый образлар бик күп Рамис Әймәт, Рәмис Әймәтнең үзенең йөзен булдырган образлар булып, шигырьдән шигырьгә күчә һәм аны таныта торган образлар булып китә. Рәмис Әймәтнең бу китабы, әйткәнемчә, бик көттереп туды. Һәм анда аның шул ягы белән ул үзенчәлекле, элекке язылган шигырьләре генә түгел, менә соңгы вакытта шагыйрьнең социаль челтәрләрен сез һәрберегез дә бәлки карап барасыздыр, анда көн вазгыятенә суккан аның әсәрләре дөнья күреп килде һәм алар бу китапта урын алды. Анда без тел турында да, хәзерге вазгыять турында да, хәзерге вакыйгалар турында да шигырьләрне укыйбыз, күрәбез. Шул ягы белән дә ул бик кадерле һәм ул үз укучысын һичшиксез табачак дип ышанам. Һәм шагыйрьгә инде монда әйткәннәргә тагын бер кат кушылып, киләчәктә дә безне үзенең затлы, зәвыклы шигырьләре белән куандырып торуын телибез. Сезнең иҗат чишмәгез саекмасын. Сез бик рәхмәтле шагыйрь. Сез үзегезнең иҗатыгыз турында үз фикерен әйткән шәхесләргә бик хөрмәтле шагыйрь. Бу да сезне бизи торган сыйфат. Бу сезнең шигъриятегездә дә чагыла, сезнең эчке зәвыгыгыз, эчке ниндидер культурагыз. Һәм һәрвакытта да шундый булып калыгыз, безне сөендереп торыгыз. Менә без еш кына тәнкыйтьчеләребез аз дип борчылабыз инде шагыйрьләр. Гомумән, әдәбият тәнкыйтьчеләре, әйбәт шигърият тәнкыйтьчеләре бездә алар менә шул ук талантлы шагыйрьләр, талантлы җырчылар кебек үк бармак белән генә санарлык. Алар менә берничә, элегрәк менә Тәлгать Галиуллиннар булды, менә хәзер Тәлгать абый үзенең укучыларны, Нурфияләрне калдырды, менә Дания Заһидуллиналар булды, Дания апа менә үзенең дәвамчысы Ләйсән Надыршиналар. Алар менә инде аларның анализлары, аларның шигъриятне бәяләүләре, билгеләүләре инде менә совет чорындагы кебек кенә түгел, инде бүгенге менә рус һәм Европа әдәбият фәне фонында алар татар шигъриятен бәялиләр. Шуңа күрә мин аларны бик, аларның хезмәтләренә, иҗатларына хөрмәт белән карыйм. Шагыйрьнең төрле чаклары була. Кайсы вакытта рәхәтләнеп иҗат итәсең, илһам килә сиңа, кайсы вакытта илһам канатлары сүрелгән чакларда була. Һәм мин шундый чакларда берничә шагыйрьне укыйм, язылмаган чакта. Аларның менә берсе Дәрдемәнд, шулай ук Ләис Зөлкәрнәй. Һәм минем өемдә, минем өстәлемдә ята яшь шагыйрә Йолдыз Миңнуллинаның юка гына бер китабы. Менә шуларны укысам, мин рухланып китәм, алардан илһам алам һәм үземнең иҗади планкамны төшермәс өчен дә алар бер мәктәп булып торалар. Менә бүгенге кичәгә безнең Йолдыз Миңнуллина үзе килде. Ә хәзер мин Йолдызны сәхнәгә чакырам. Рәхим итегез, Йолдыз Миңнуллина. Исәнмесез, бәйрәмнәр белән, Рәмис. Китап туең котлы булсын. Рәмис Әлмәт. Югалтулар утравы. Югалтулар утравына күптән бер кораб та килеп туктамый. Моң сагышлар юа тын ярларын. Әллә инде көтәр корабларым юктамы? Шымчы җилләр, камчы җилләр генә Нидер тентеп, таңны уята. Туктатыплар дулкын кагышларын, Эзлиләрме әллә табышларым, төн ката. Дулкыннарның ябышып ялларына Ерткыч җилләр белән алышып кайта. Кайта таты бакый сөтнең. Чияләнгән әче хакыйкатьнең сулышы. Монда һәрчак шомлы эңгер-меңгер. Күләгәләр күккә сыена. Һәрбер мәлнең кипкән иреннәре, әйтерсең лә сусаганнар тере суына. Үкси монда. Үксез үкенечләр сәҗдә кыла тыю табулар. Ах оралар инде хәлдән тайган, тел очында әйтелмичә калган гафулар. Үз әсирен эзәрлекли нахак котын алып төнге утларның. Сакау күке саный мәллә ялгыш, сансыз гомеркәен япа-ялгыз утрауның. Югалтулар утравында хәтер черем итә мәллә. Ул бер көн уяныр да сискәнешер таулар. Гыйсьян рухы даулар әле, даулар үз иркен. Бик зур рәхмәт. Йолдызның иҗатын да яратам, үзен дә яратам. Кадерле дуслар, безнең бит инде изге Рамазан ае бара. Барыгызны да менә Рамазан ае белән котлыйм. Һәм менә бүген әлеге кичәдә Луиза Батыр Болгари белән бергә иҗат иткән Ходаем, сиңа омтылам дигән җыр романсына тыңласак, миңа калса, бик урынлы булыр. Аны безгә Талантлы җырчыбыз, бик бик күп конкурслар лауреаты Илгиз Мөхетдинов башкара. Ходаем, сиңа омтылам. Көнчеләрдән ялган җаннардан. Шулай ук Илгиз башкаруында тагын бер җыр тәкъдим итәбез. Әйтер идем, әлеге җырның бүген премьерасы. Без аны махсус Мәскәүнең Диния нәзарәтенең соравы буенча язган идек. Хөсәен Фәезханов Милләт калканы дип атала әлеге җыр. Безнең Габдулла Тукайның замандашы, танылган тарихчы, археолог, галим Хөсәен Фәезхановка багышланган җыр. Аны безгә Луиза Батыр Болгариның улы Рөстәм Болгари иҗат итте. Тыңлыйк әле, дуслар, бүген әлеге җырның премьерасы. Илгиз Мөхетдинов, дуслар, алкышлар. Җыр премьерасы белән котлыйм, Илгиз. Бик зур рәхмәт. Менә менә шундый шәхесләребезгә дә, татар халкының шәхесләренә дә багышлап җырлар язырга кирәк, аларның исемнәрен мәңгеләштерергә һәм аларның кемлекләрен менә безнең киләчәк буыннарга, аеруча яшь буыннарга җиткерү бик кирәк. Бер заман 50 яшьлек юбилей кичәмдә карады да Вахит Имамов әйтә, Эй, Рәмис, бөтен җырларың да мәхәббәт турында. Шуңа күрә менә мондый да җырлар язабыз. Әйтик, әй, әлбәттә инде, кайсы вакытта менә шундый җырларның тууына безнең мәдәният оешмаларыбыз, кайбер оешмалар да үзләреннән ниндидер этәргеч булырга тиешләр, шулай бит? Бик зур рәхмәт. Безнең инде бу җырның премьерасы Мәскәүдә булган иде, Хөсәен Фәезханов исемендәге. Анда ел саен була шундый укулар, фәнни конференцияләр, аның иҗатын бик нык күтәрәләр. Бер истәлек. Нигә мине һаман газаплыйдыр Еракта калган бер истәлек. Күксел томан аша калка да ул, Бер туктаусыз төшә искә ник? Яфрак-яфрак очкан хатирәләр Тора гына җанга өстәлеп. Искә төшә. Инде онтылды дип уйлыйсың да, кабат яңара. Җилләр җан иңдергән учак кебек тотына ул кабат янарга. Тотына ул узган яшьлегемнең садә минутларын санарга. Дәфтәр битен ачсам, ул истәлек килеп чыга кипкән гел булып. Сулган сөю булып очып төшә, тузгып оча сагыш кел булып. Көтмәгәндә кинәт бүгенгемнән үткәнемә төшәм убылып. Үткән, үткән. Ятьмә кебек җанны, күпме генә аны теткәлә, ул карашлар һаман үзәк өзеп еллар аша миңа текәлә. Җиле узган елларгамы хәзер, язмышкамы әллә үпкәлә? Тынгы бирми бер дә ул истәлек, тынгы бирми бер дә кич, иртә. Ярты төндә кабызып утларымны, күңел тәрәзәмне ул чиртә. Хатирәләр ага ташкын булып, ташкыннарга бармы соң киртә? Шыбыр-шыбыр яңгыр елавы да алып кайта аны үткәннән. Яфрак шавы, җилләр сулавы да, барысы да, бар да ул көннән. Шул көннәргә китеп югалсам да мин мәңгегә, юк, юк, үкенмәм. Кайтарыгыз үткәнемне диеп, берәүдән дә инде үтенмәм. Үкенмәм. Мәңгелек сагыш. Аның белән мин күптәннән таныш. Ул мәңгелек сагыш. Бәлки мине әнкәм карынында ук ул үз күреп эзләп тапкандыр. Эчке агым булып тамырларда тыныч кына агып яткандыр. Инде ничә еллар аның белән җитәкләшеп бергә атлыйбыз. Җиңә-җиңә тиңсез сынауларны, тормыш кануннарын ятлыйбыз. Кайчакларда җен ачуым чыгып, куган булам аны үземнән. Киреләнә кайчак ишәк кебек, ә кайвакытта чыкмый сүземнән. Хәйләкәр лә үзе, көтмәгәндә югала да җуя ул эзен. Ташлап китеп, озак кайтмый торса, сагынып та куям мин үзен. Менә шундый сәер таныш ул. Канга сеңгән кансыз сагыш ул. Дуслар, менә ниһаять инде кичәбезнең азагында мәңгелек сагышның нәрсә икәнен аңладыгыз, шулай бит? Бүген халыкара шигърият көне. Бүген без галиҗәнап сүзгә мәдхия укыйбыз. Без бүген шигърият турында уйланабыз. Һәм менә тәнкыйтьчеләребез әйтеп киттеләр инде, әлеге китап та нәкъ менә Сүзгә эндәшү дигән шигырьдән ачылып китә. В начале было слово дигән Библиядә сүзләр бар. Әүвәл сүз булган Тәүраттан. Егылма сүз, түз, сиңа дип язылган ошбу гомер. Дәвам ит юлың, яраңны кысыплар бәйлим дә бер. Кем шулай җәрәхәтләде сине Раббыдан узып? Юлдан яздырмакчылармы яңа язмышлар сызып? Җиңел булырмы сиңа? Юк. Барасы юлың ерак, барасы юлың бормалы, чат саен утлы тозак. Сыгылма сүз, бул син горур, атла җиргә нык басып. Атылган ук уктай туры бул, китсәң дә кайчак ярсып. Җылы туңган бәгырьләрне, җан өр син җансызларга. Көчсезләргә көч-куәт бир, шәфкать бир кансызларга. Коендыр дәрьяларыңда, сафлансын әле җаннар, чумып дәрья төпләреннән эзлик энҗе-мәрҗаннар. Елама сүз, күз яшьләрең күрсәтмә, зинһар, чыда, сүзсез калып, сабыр ит син телсезлек дөньясында. Тел очында гел бер сүрә тибри, әүвәл булган сүз, булырсыңмы ахырда да Җанга якын, изге үз. Дуслар, әгәр дә инде каршы килмәсәгез, шуның белән бүгенге кичәбезне бәлки тәмамларбыз. Сез каршы түгелме, арымадыгызмы? Юкмы? Дуслар, Тукай музеена килеп тагын бер Туган тел дигән шигыремне укымасам, бүгенге халыкара шигърият көнемдә, бүген, мөгаен, мин тыныч кына йоклый алмам. Татар теле. Синдә иркен дала киңлекләре, Биеклеге чиксез күкләрнең, Хөр авазы салкын кошлар белән Саубуллашкан тәүге күкрәүнең. Синдә җир җаныннан тибеп чыккан Чишмәләрнең талгын агышы, Иделемдә яккан чал тарихның Мең табышы һәм мең ялгышы. Синдә ахы кара еллардагы Иңрәп ауган манараларның, Еллар аша һаман җанны телеп Әрнүләре шул яраларның. Синдә изге дога, иман нуры, Моң мәкаме сихри азанның, Балкышлары биек Болгарымның. Алкышлары шәһри Казанның. Синдә ап-ак энҗе-мәрҗәннәрдәй Халкым күңеленең сафлыгы, Кара төндә туры юл күрсәткән Ак калфакның сүнмәс аклыгы. Синдә ялкыны бар юлчыларга Җан җылысы биргән учакның, Ак бүренең тиңсез тугрылыгы. Кавышу өметләре Саксыкның. Синдә тарту көче туган якның, Җирсүләре мөһаҗирләрнең. Шомлы кайтавазы ирек даулап, Зынҗырланган гыйсьян җырларның. Үлмәдең, юк, Онтылмадың бер дә сөрелеп тә туган илеңнән. Син калыктың кабат яндырылган татар китаплары көленнән. Яши синдә утлы яшен булып, һич онтылмый, һаман ул тере. Чиркәү нигезендә сыкрап яткан кабер ташларының хәтере. Синең җанда инде ничә тапкыр колмак батып ташлар калыкты. Купканда да мәхшәр, туган телем, Нух көймәсе булдың халыкның. Туган телләр бакчасында үскән иң затлы һәм нәфис гөлем син. Хәтта тылмачларсыз дөнья гизгән илаһи һәм бөек телем син. Тере суда яшлап милләт җанын, син һаман да хаксыз орышта. Сыймасаң да кайчак чиксезлеккә, сыясың син иң соң сулышка. Татар теле. Хөрмәтле дуслар, әлеге кичәне оештыруга ярдәм иткәннәр өчен мин түбәнчелек белән баш иям. Кайчандыр үзем эшләп киткән биредә мин 9 ел мөдир булып эшләдем һәм үзем урыныма менә шундый булдыклы, эшчән, талантлы мөдир калдырдым, Гүзәл Төхвәтова. Рәхмәт сезгә шул кичәне оештырган өчен һәм миннән кечкенә генә бүләк һәм синнән соңгы саубуллашу сүзе. Рәмис Кәримович, рәхмәт сезгә менә шундый матур, Һәр сүзгә тәмле менә караш яудырган кичә өчен. Бүгенге кичәдә без чыннан да Рәмис Кәримович Шәйметовның төрле темаларга язылган шигырьләрен ишеттек, аның көйгә салынган җырларын тыңладык, аның төрле телләргә тәрҗемә ителгән әсәрләрен ишетеп, Татар егете белән горурланып утырдык. Татар сүзенең дөньяның төрле почмакларына таралуы белән без күңелебезгә шундый рухи ләззәт алдык. Рәмис Кәримович, сезгә алга таба да иҗади уңышлар телибез. Яңа шигырьләр белән безне шатландырыгыз, яңа китапларыгыз Күп итеп чыгып торсын һәм төрле телләргә тәрҗемә ителсен. Уңышлар сезгә! Бик зур рәхмәт. Менә ЮНЕСКОның карарында 1999 елда мондый сүзләр язылган булган, Шигърият хәзерге заман кешесенең иң кискен һәм тирән рухи сорауларына җавап була ала. Ләкин моның өчен аңа мөмкин кадәр киңрәк Җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итәргә кирәк, диелә әлеге карарда. Ә мин бүгенге кичәбезне күренекле шагыйребез Зөлфәтнең мондый юллары белән тәмамлыйсым килә, Шигърият, дога. Шигърият, турыдан-туры Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать. Аллаһ каршында иман китергән кебек шигырь китерик. Иман шартын гына түгел, шигырь шартын да белик. Дөньядан имансыз китүдән курыккан кебек, шигырьсез китүдән дә куркыйк. Яшәсен шигърият!